Тәмук динсезләр генә түгел, бәлки гөнаһлары изге гамәлләргә караганда күбрәк булган дин тотучыларны да җәзалау өчен билгеләнгән урын. Һәр кем үзенең исәп-хисабын кыямәт көненә алачак. Аллаһы Тәгаләнең барлык пәйгамбәрләреннән бары тик Аллаһ Тәгаләнең илчесе саллаллаһу алейхи ва сәллям генә бу көнне дин тотучыларга ярдәм итә алачак. Барлык кешеләр тигезлектә җыелырлар. Кояш җиргә шул кадәр якынайыр ки, кешеләр түзә алмаслык газаплар кичерер. Һәм алар бер-берсенә без ничек газапланганны күрмисезмени? Ни өчен безгә үз исеменнән безне яклап чыгарлык берәрсен эзләмәскә? Адәмгә галәйһиссәлам барып, син кешеләрнең атасы. Аллаһ Тәгалә үзенең кодрәте белән сине бар кылды һәм аның сулышыннан сулыш өрде. Фәрештәләргә сиңа баш ияргә кушты. Безнең хакка Раббыга мөрәҗәгать ит. Без ничек газапланганны күрмисеңме әллә? Адәм галәйһиссәлам моңа җавап итеп, минем Раббым бүген кешеләргә бер кайчанда ачуланмаган кебек ачулана. Үз вакытында ул миңа тыелган агачтан җимешләр ашарга рөхсәт итмәде. Ләкин мин аны тыңламадым. Мин үз язмышым өчен борчылам. Тагын берәрсенә барыгыз, Нух галәйһиссәлам янына барыгыз. Кешеләр шулай бөтен пәйгамбәрләр яныннан да үтәрләр. Һәм Аллаһ Тәгаләнең илчесе саллаллаһу алейхи ва сәллям янына килерләр. Я Мөхәммәд, син Аллаһ Тәгаләнең илчесе, пәйгамбәрләрнең мөһере. Аллаһ Тәгалә синең үткән вә киләчәк гөнаһларыңны кичерде. Безнең хакка Раббыга мөрәҗәгать ит. Безнең ничек газапланганны күрмисеңме әллә диерләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям гәрш каршына басыр һәм Раббыбыз алдында сәҗдә кылыр. Аллаһ Тәгалә аңа әйтер: "Я Мөхәммәд, башыңны күтәр, сора, һәм сиңа да бирелер. Яклау сора, һәм ул кабул ителер." Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям: "Я Раббым, минем өммәтем" дияр. Нәкъ бу көнне безгә Аллаһы Тәгаләнең илчесе саллаллаһу алейхи ва сәллям җиткергәнчә, ураза тоткан кешеләргә аерым мәрхәмәт белдерелер. Ураза ул калкан. Аллаһ Тәгаләнең кулы аны үзен Тәмуктан яклау өчен куллана. Әйтегез әле, безнең кайсыбыз мондый көнне Тәмуктан сакланырга теләмәс иде? Алайса, бу гамьсезлек нәрсәгә? Нигә мәрхәмәтле Аллаһ Тәгалә тарафыннан безгә бирелгән бу калканны бүген үк ышанычлы яклау итеп кулланмаска?